Барда ул Пермь крае татарларының үзәге, районда 26 мең кеше яши. Соңгы җанисәп буенча 10 елда халык саны 2 меңгә арткан. Яшьләр моннан күченеп китми, төпләнеп кала. Елдан-ел зурайган авыл урамнары шуны күрсәтеп тора. Яшь буын халыкның үткәне белән горурланып, киләчәккә йөз тотып яшәсен өчен тарихны барлау кирәк ди галимнәр. Бүген бөтен Россиядән килгән төбәкчеләр Барда татарларының үзенчәлеге турында сөйләшә. Бу җирләргә татарлар 9 гасырда ук килеп урнашканлыгын әйтәләр. Татарлар 9 гасырдан бирле күчеп килгәннәр, яшиләр монда, үзләрен күрсәтәләр бөтен яктан да. Кайбер галимнәр Пермь өлкәсендә татарларның Казан ханлыгы яуланып алынганнан соң 16 гасырда күченүләрен әйтә. Казан ханлыгы җимерелгәннән соң бик күп шушы төбәктән, Идел буеннан монда халык килә, алар үзләренең телләрен, гырыф-гадәтләрен, культурасын, башка нәрсәләрен алып киләләр инде. Барда татарлары бу җирдә үзләренең хуҗа булуын белеп яши. Туган телне буыннан буынга саклаганнар, традицияләрне онытмыйлар, аларның үз милли үзенчәлекләре дә бар. Барданың бренды дип йөртәләр Барда төбәтәен. Чөнки аның үзенең тегелеше дә икенче төрле. Күреп торасыз инде, өч пышмаклап, ясап, бергә кушып тегәләр. Аның бизәкләре дә икенче төрле. Аны энҗеләр белән, шигәләр, азык-төлекләр белән дә аерыла бездә. Үзебезгә генә хас булган как бәлеш дип йөртәләр. Мин Татарстанга күп йөргәч беләм инде, анда как бәлеше юк. Төбәкчеләр конференциясендә 100 ел эчендә 9 тапкыр узган җанисәп нәтиҗәләрен күрсәтәләр. 20 гасыр башында районда татарлар азрак булган, 2000 елларда кисәк арта башлаганнар. Инде 2020 елда милләттәшләребез сан буенча башкортлардан 3 тапкырга күбрәк икәнлеге ачыклана. 30 ел эчендә татар милли хәрәкәтенең киңәйгәнен күрсәтә торган бер күрсәткеч бар. Безнең Барда районында ул бик нык чагыла. Милли үз оң безнең Барда районында яшәгән халыкның дияргә кирәк, татар ягына үзгәрә башлады һәм шуңа күрәдер инде күрәсең бу милли сәясәтнең нәтиҗәсе дип күпмедер санарга мөмкин. Әгәр элек үзен башкорт дип санаган булса, бүгенге көндә алар инде үзләрен татар дип үз милләтен күрсәткәннәр. Милли үзаң белән Барда районында тормыш сыйфаты да яхшыра. 100 еллык юбилей уңаеннан 2 мәктәп, мәдәният йорты, парклар төзелгән. Муса Җәлил исемендәге скверны иртәгә Татарстан рәисе катнашында ачарга җыеналар. Районыбыз үсер, районыбызның киләчәге бар, саклыйбыз телебезне, саклыйбыз гырыф-гадәтебезне. Менә бик күп шушы Татарстан, шу рәисебез Рустам Нургали, шу губернаторыбыз һәр вакыт ярдәм итеп торалар. Сабан туйның төп мәйданында тулы көчкә әзерлек эшләре бара. Татарстан ишек алдан Кукмара районын тәкъдим итәчәк. Республиканың аш-су осталары да монда. Менә шушы зур самаварда чәй кайнатачаклар һәм шулпа белән дә сыйланып булачак. Төп сәхнәдә репетиция башланды. Монда 500 Татарстан һәм Пермь крае артистлары катнашында тамаша булачак. Бөтен Россия авыл Сабан туена рәхим итегез. Фәрүзә Мәҗитова, Ләйсән Сәетова, Яңа гасыр каналы.